Гайса яңадан гыйбадәтханәгә килде. Анда кулы кырышкан бер кеше бар иде. Әгәр Гайса шимбә көнне берәрсен савыктырса, аны гаепләргә сәбәп булыр иде дип берничә фарисей аның артыннан күзәтте. Кулы кырышкан кешегә Гайса уртага чыгып бас диде. Ә тегеләрдән исә шимбә көнне нәрсә эшләргә рөхсәт ителә? Яхшылык кылыргамы, әллә яманлыкмы? Кеше гомерен саклап калыргамы, яки һәлак итәргәме дип сорады. Фарисейлар дәшмәделәр. Каты күңелле булуларын ачынып, Гайса ачу белән аларга карап алды да теге кешегә «Кулыңны суз» диде. Авыру адәм кулын сузды һәм аның кулы савыкты. Гыйбадәтханәдән чыгуга фарисейлар Гайсаны һәлак итәргә ниятләнеп, Херод патша тарафдарлары белән киңәш корырга тотындылар. Гайса үзенең шәкертләре белән Галилея күленә таба юнәлде. Аңа Галилея төбәгеннән һәм Яһудиядән күп санлы халык иярде. Аның эшләгән эшләре хакында ишетеп, Иерусалимнән, Идумәядән, Урдун аръягыннан, Сур һәм Сидон тирәләреннән дә күп халык килә иде. Халык арасында кысылып калмас өчен шәкертләренә Гайса көймәне әзер тотарга кушты. Бик күпләрне сауыктырганга күрә, чирдән интеккән кешеләр Гайсәгә орынмакчы булып, этешеп-төртешеп аңа таба омтылалар. Эшләрендә явыз рух булганнар да аны күрүгә каршында йөз түбән егылып, «Син Аллаһу углы» дип кычкыра иделәр. Әмма Гайса үзенең кем булуы хакында сөйләүдән явыз рухларны кадыгы итеп тыйды. Шуннан Гайса тауга күтәрелде һәм үзе сайлаган кешеләрне янына чакырды. Тегеләр килделәр. Булар һәр чак аның янында булырга һәм халык арасында яхшы хәбәрне таратырга тиешле 12 кеше иде. Гайса аларга шулай ук җиннәрне куып чыгару кыдрәте дә бирде. Менә ул 12 шәкерт. Гайса Петр дип исем кушкан Шимон, Зебедей углы Яхкуб һәм аның бер туган кардәше Яхья. Гайса аларны Банергес дип атады. Бу күк күкрә угыллары дигәнне аңлата. Андрей, Филипп, Бартоломай, Маттай, Томас, Алфай углы Яхкуб, Таддай, көрәшче Шимон һәм Гайсәгә хыянат итәчәк Яһуда Искариот. Гайса яңадан өйгә әйләнеп кайтты. Анда тагын шундый күп халык җыелды ки, аның һәм шәкертләрнең хәтта ашарга да вакытлары булмады. Шушы хәлләр турында ишеткәннән соң, Гайсаның туганнары акылдан язган икән бу дип уйлап, аны үзләре белән алып китмәкче булдылар. Иерусалимнән килгән канун белгечләре исә Гайса турында аның эшенә Белзебул кереп ялаган, җиннәр башлыгы ярдәме белән җиннәрне куып чыгара ул дип әйтә иделәр. Гайса шундагы халыкны үз янына җыеп, гыйбрәтле сүзләр ярдәмендә болай дип сөйләде. Ничек итеп шайтан шайтанны куып чыгарсын инде? Бүлгәләнгән патшалык яши алмый. Әгәр гаиләдә дошманлык хөкем сөрсә, гаилә таркалмый калмый. Ә инде шайтан үзенә үзе каршы чыгып, үз-үзе белән дошманлашып яшәсә, аның соңгы сәгате сукты дигән сүз. Берәү дә көчленең өенә кереп, аны бәйләмичә малын талап чыга алмас. Бәйләсә генә өен талап чыгалыр. Хак сүз әйтәм сезгә. Адәм баласының кылган барча гынахлары нинди генә күфер сүзе дә кичерелер, әмма
изге рухны көфер итүче һич кайчан кичерелмәс. Аның гынаһы мәңге җуелмас. Кайберәүләр бит Гайса турында аның эчендә явыз рух бар дип әйтә иделәр. Шул вакыт Гайсаның анасы белән энеләре килделәр һәм үзләре ишек алдында калып, аны чакырырга кеше җибәрделәр. Гайсаның әйләнә тирәсенә бик күп халык җыелган иде. Сине тышта анаң һәм энеләрең көтә диделәр аңа. Кем минем анам? Туганнарым кем? Диде Гайса аларга җавап итеп. Аннары әйләнә тирәсендә утыручыларга карап, былай диде: Менә минем анам һәм туганнарым. Аллаһы ихтыярын үтәүчеләр миңа ир туганым да, кыз туганым да, анам да булыр.